الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барча мактаулар, хәмделәр вә сәламнәр безләрне юктан бар булып тәрбия кылучы, безләргә истикамәт иман белән насыйп кылган, безләргә мөбарәк Рамазан аенда уразага ирешергә насыйп кылган, бер-беребезне күрергә, сәламләшергә насыйп әйләгән Раббыбыз Аллаһ Азза вә Җәлләгә булса иде, кардәшләрем. Бөтен җир йөзенә рәхмәт булган, өммәтем, өммәтем дип яшәгән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сәхабә дусларына булса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безләргә әйтеп калдырды. Бәллигу анни вәләү ая. Миннән бер аять булса да ирештерегез. Миңа килгән шул гыйлемнән ирештерегез, күрсәтегез, дип Аллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм безләргә әти-әниләребез кыла алмаган игелекләрне кылды. Ана бер хәдис шәрифендә бар икән, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Миңа ихтыяр бирелде. Мне был дан выбор. Нәрсә? Яисә өммәтеңнең яртысы җәннәткә керә, яисә сиңа шәфәгать кылырга мөмкинлек бирелә ди. Һәм дә мин шәфәгать кылуны сорадым ди. Ягъни Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтенең яртысы гына җәннәткә керүен теләмәде, һәммәсенең керүен теләде. Һәм дә вәгъдә кылынды, кем дә кем Раббысы Аллаһка тиң кылмыйча, беркемне тиң күрмичә, иман белән дөньядан үтә икән, Аллаһ Раббул Гыйззә вәгъдә итте җәннәтне. Икенче бер хәдис шәрифендә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Җәннәт әһелләренең сафы, рәт, 120 булыр, 120. Шуларның 80-е әнибезнең өммәт булыр. Аллаһ Раббыбыз шул сафлар арасында булырга насыйп кылса иде. Һәм шул халәткә этәрә торган нәрсә безнең уразаларыбыз, кардәшләрем. Уразаларыбыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Коръәни Кәрим ураза кыямәт көнендә үзен тоткан, үзен укыган бәндә өчен Аллаһ каршына сорап килерләр. Сорап килерләр, Я Раббыбыз Аллаһ, мин аны йоклатмадым, мин аны ашатмадым, рәхмәтеңә әйләсәң иде, диеп, Аллаһ Раббул Гыйззәдән бу бәндәгә карата рәхмәт сорарга тотынабыз. Шуңа да хәлләребездән килеп, зәгыйфь кенә булган торган гамәлләребез дә. Без белмибез, кабул иткән уразаларыбыз юк икән, Аллаһыбызның рәхмәте белән кабул кылса иде. Кыямәт көнендә безләрне яклап килсә иде. Каберләребездә баш очларыбыз да булса иде. Каберләребездә аяк очларыбыз да булса иде. Каберләребездә һәр якта булса иде. Мөселманның хәле гаҗәеп бит. Аллага шөкер, сәҗдә белән намаз белән яшибез. Кайчан мөселман вафат булыр икән? Аны җиргә куярлар икән, иңдерерләр икән, җирләрләр икән, һәм туганнары, якыннары яныннан китә, без беләбез. Кешеләр аның янына киткәч кемнәр килә? Фәрештәләр килә. Мөнкир фәрештә, мөнкир фәрештә. Алар сорыйлар. Бөтенесеннән сорыйлар, бөтен кешедән сорыйлар. Һәм шул вакытта бу кешене уятып җибәрерләр икән дә, бу кешегә үлгән, вафат булган кешегә, мөселман кешегә кояш батып барган кебек тоелыр ди. Кояш утырам, утырам, утырам. Бу урыннан торыр икән дә, фәрештәләрне үзенең дуслары, якыннары кебек күреп, аңлатмыйча әйтер икән, туктагыз әле, калдырыгыз әле, мин икенде укымаган, егетләр. Икенде укыйм әле диеп, намаз укырга теләр икән. Моны бу җәмәгать Аллаһның рәхмәте күрмәсен. Әгәр дә дөньяда сәҗдәгә күмсә кеше, намазга күмсә кеше, Алла Раббыбыз рәхмәте белән шундый мөмкинлек биргән. Ягъни каберенә кергәч тә иң беренче мизгелендә бу кеше уянып китү белән сорау урынына намазын укыйм әле вакыты чыга бит диеп, шул хәлгә аптырый икән. Кардәшләрем, Раббыбыз да китабы Коръәни Кәримендә әйтә. Әстәгыйзу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна һаза Куръан аллази яһди лиллати һия аквам ва юбәшширу муъминина аллазина я'малуна ас-салихат анна лахум аҗран кәбира. Дөреслектә, ошбу Коръәни Кәрим өзелми торган, югалмый торган, ватылмый торган, сынмый торган, адашмый торган, бәхетсезлеккә алып бармый торган, хәерлеккә алып бара торган, нурга алып бара торган, Аллаһның рәхмәтенә алып бара торган китап, ди Аллаһ Азза вә Җәллә әйтә. Коръәни Кәрим шундый китап, Раббыбызның сүзе. Һәм Раббыбыз дәвам кылып әйтә. Һәм ул Коръәни Кәрим иманлы бәндәләрне, изгелек, хәерлек кылган бәндәләрне шатландыра вә сөендерә, сезләргә әҗерләрнең булуы, сезләргә савапларның булуы, ди Аллаһ Раббыбыз әйтә. Аллаһ Раббыбыз рәхмәте белән шул уразалар сәбәпле, намазлар сәбәпле йөрәкләребезне йомшак кылса иде. Менә җәмәгать йөрәкнең йомшаклыгы, җилкәләрнең йомшаклыгы бу пәйгамбәрләрнең әлхәмдүлилләһ үрнәге. Очрашкан вакытта йөзеңдә елмаю, шатлану хисе, бу пәйгамбәрләрнең сыйфаты. Пәйгамбәрләрнең сыйфаты, пәйгамбәрләрнең сөннәте. Ул бик саваплы, аларга охшарга тырышу. Аллаһыбызның рәхмәте. Шуңа да әлхәмдүлилләһ, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Ин арада Аллаһу хайран фи фи әһли бәйтихи әдхалаху рифк. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер гаиләгә, бер семьяга яхшылык теләсә, ди, аларга да йомшаклыкны кертә, ди, рифк. Менә бу йомшаклык нәрсәдән булса, ул бизи. Әгәр бу йомшаклык дигән нәрсә китсә, җебегәнлек түгел, җебегәнлек түгел, теге растяпа түгел, Кем теләсә кем аяк селтә дигән сүз түгел, йомшаклык, күркәмлек. Пәйгамбәребезнең шул халәте, тәкәбберлек шөһрәт артса, йомшаклыгы арткан, аның сыйфатларыннан Аллаһы Тәгалә шуңа насыйп кыла. Шуңа, кардәшләрем, бу безнең бер гаилә төсле, Аллаһ йорты мәчет. Бергәләп намазлар укып, гамәлләр, гыйбадәтләр кылабыз. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтен телибез. Шуңа бер-беребезне күрү шатлыгы һәрвакыт булса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер вакыт җәмәгате Гайшә анабыз белән булган вакытта кавымның бер кешесе килде. Бу кеше халык арасында начар дип танылган. Һәркем аның белән күрешкән саен аның яныннан тизрәк китәсе килә. Аның белән сөйләшәсе килми, чөнки анарда хәерсез булган сыйфатлар иде тормышында, хәятендә. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аның белән матур итеп сөйләште. Матур итеп саубуллашты. Гайшә анабыз, Я Расулаллаһ, ул бит шундый-шундый дигән вакытта, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Куркам, Аллаһның газабы килер, диеп. Әгәр дә бөтен халык яратмаса да бу кешене, Аллаһның газабы килергә мөмкин бит, ди. Шуңа бер-беребезне күрү шатлыгы, әлхәмдүлилләһ. Ни өчен әйтәм? Шуңа бер-беребезне күрү шатлык хисе тудырырга тиеш. Бер-беребезне күргән вакытта, әй, бу тагын килде. Тагын килде, тагын проблема ясый. Тагын нәрсәдер эшли, тагын нәрсәдер китереп чыгара, чыгара дигән нәрсә булмаса иде. Андый нәрсәләр дә бар бит. Андый нәрсәләр дә бар. Йөрәкләр, калебләр, күңелләр. Әле күптән түгел бер авылдагы егетләр белән сөйләшеп. Ничек бара мәкән Рамазан? Хәзрәт, быелгы Рамазан менә шундый. Шундый рәхәт. Мәчеттә шундый тыныч. Халык йөри, күрешә, сөйләшә, сәламләшә, дога кылабыз. Менә бөтен дөнья онытыла. Бер нәрсә калмый, рәхәтлек. Беләсеңме, хәзрәт, ни өчен? Әйтәм, ни өчен? Бездә шундый бер семья бар, дүрт-биш кеше бар. Алар гомрәгә киттеләр. Рамазан аенда гомрәгә киттеләр. Шулар күрсәтеп куыш. Әмин дә суза кычкыра. Тегеләй дә укый, болай да итә. Намаз басу давай, фәлән төгәл, болай бөтен халыкны тәшвиш кыла. Җәмәгать хәерсез намаз. Гали радиаллаһу анһу әйтә иде. Кәллимун нас аля кадри уқулихим. Адәм балаларына әйтегез, сөйләгез, аңлаган нәрсәне сөйләгез. Аңлаган файдалы булган нәрсәне сөйләгез диеп Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Фетнә дигән нәрсә хакында Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Әл-фитнәту наимә ва ман айкадаһа фәләгънәтуллаһи алейһ. Фетнәне белегез, фетнә ул йокы хәлендә. Фетнә смута всегда спит. Кто она будет, кем аны уята, кем аны торгыза, типкәләп, селкетеп, тор давай чык, ута ди. Шуңа Аллаһның ләгънәте каргышы булсын. Шуңа кардәшләрем бу зур нәрсә. Тормышта, хәятта үзләребезне дөрес тоту, матур тоту. Әлхәмдүлилләһ, гамәлдә, гыйбадәттә хәерлек теләү, яхшылык теләү, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә омтылу. Тырышу кирәк, Коръән уку кирәк. Мәсәлән, имам Шәфи хәзрәтләре Рамазан шәрифтә 60 тапкыр укый торган иде. 60 тапкыр Коръәнне хатим кыла торган булган. Әгәр дә инде уйлап карасаң, 60 тапкыр син аны без бер тапкыр әлхәмдүлилләһ имам артына басып укый алабыз дип уйлыйм. Коръән укый укый алабызмы, юкмы, хәтер кылсак та. Бу җәмәгать ул нинди зур сан бит. Шуннан соң безнең урыныбыз кая? Галимнәребезнең урыны кая? Шуңа нигъмәтләргә шөкер итү кирәк. Шөкер итү кирәк, шөкер итү кирәк. Шатлану кирәк. Менә өлкән буыннар кызганыч араларыбыздан китә булганнар. Алар вакыттагы шундый халәтләр, мәчетләрнең ачык булуы, мәчетләрнең ачык булуы, әлхәмдә иркен булуы, матур булуы, якты булуы, Аллага шөкер, ачык, ысык, хәлдә килә чыганнарның гыйбадәтне кылган. Бу вакытта апаларга яулык кию, хәзерге вакытта яулык кию белән бәрабәр булсын. Шуңа Раббыбыз Аллаһның аятларын онытмыйк. Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән арттырып бирә, күбәйтеп бирә, өстәп бирә. Аллаһ азза ва җәллә әйтә: "Ва ләин шәкәртум ләазидәннәкум." Әгәр дә шөкер итсәгез, әгәр дә рәхмәтле булсагыз, әгәр дә Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер дип яшәсәгез, Раббыбыз Аллаһ арттырып бирә. Арттырып бирә. Йөрәгебезнең дөнья булган халәте. Һәм Рамазан шәриф ошбу хәлләребезнең, йөрәкләребезнең үзәгеннән куу мөмкин. Кылу җай мөмкин. Әлхәмдүлилләһ. Эссе булса да, тирләсәк тә, тәмләп ашап куйганнан соң, чәйләрдән соң, әлхәмдүлилләһ, түзәбез. Тәрәзне ачып, сквозит итсәләр дә түзәбез, Аллага шөкер. Ягъни зур максат теләк, нәрсә, Аллаһ кабул итсен. Аллаһ кабул итсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, берәрегезнең тауга менеп, мәгарәдә, пещерада рәхәтләнеп, намазлар укып, уразалар тотып, беркем күрми, беркем бәйләнми, беркем бер сүз әйтми, яшәвенә, яшәвенә караганда халык арасында яшәп, бәлкем инде син хәзрәт кыен да карый, бәлкем сиңа кыен да карый, бәлкем сиңа шулай әйтеп тә куя, чеметеп тә куя, алай да әйтеп куя, сабыр итүче хәерлерәк ди, хәерлерәк ди. Динебез ислам, җәмгыять дине, яшәү дине, гаилә дине, бала тәрбияләү дине. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу бөтен диннең нигезләнгән гыйбадәтләр, бу белән ислам аләкамыз. Ислам дин биш нәрсәгә нигезләнгән. Бөтен-бөтен нәрсәләр тормышыбызны тәртипкә сала. Тормышыбызның, хәятыбызның фундаментлары, динебезнең фундаментлары. Һәм шуның берсе мөбарәк Рамазан. Менә кичә керде. 14 кичә керде. Беренче тәүлеккә җыелган идек әле. Аннан чәчелмичә. Әле һаман аңламыйбыз. Аңламыйбыз. Ага, ага, бездән китә. Аллаһ Раббул Гыйззә тормышны, хәятны да су белән тиңләде. Су, су бармак арасында калмый, ага да китә. Ага да китә. Китә дә бара, тәгәри. Әмма ләкин суның мәнфәгате, файдасы бар, ул үстерә. Җирдә үсемлекләр үсә, ашлыклар үсә. Кешеләргә файдалы булган нәрсәләр үсә бит. Без дә шундый булыйк, файдалы булыйк, хәерле булыйк. Дога кылып куйсын, дога кыл кардәшеңә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Әгәр дә кардәшеңә дога кылсаң, ул сине күрмәгән хәлдә, сорамаган хәлдә, фәлән фәләннең, я Раббым, хәлләрен яхшыртсаң иде, саулыгын бирсәң иде, гаиләсенә бәрәкәт бирсәң иде, балаларына тәүфыйк бирсәң иде, бурычларыннан котылса иде, сәламәтлеге килсә иде, Фәлән, төгән, бөтен, бөтен, бөтен теләкләр фәрештә Аллаһның рәхмәте дә дога кыла һәм дә әйтә, бу дога кабул була, һәм безнең өчен дога кыла фәрештә. Үзеңә дә шулай булсын. Үзеңә дә шул булсын. Үзеңә дә һәммә сораган хәерле насыйп булсын диеп, фәрештәләр дога кыла. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте булсын, мөбарәк булсын. Хөрмәтле шәйхыбызга, остазыбызга саулык, сәламәтлек булсын. Менә бу прожекторны сүндерегез әле, кардәшләр. Тегесен кабызыгыз, яме? Булса күзгә төшә. Булсын сүндер.